Кайна окшай, это вы просто. Я бытали окшай. Прям вообще, да. То, что меня волнует. Потому что блоктала, видимо, өзім стилизация қай вақытта эшлейм. Әмма мен ол стилизацияны эшлегенде немеһен тоямын, граница. Мен айырамын. Мен хәзер неме эшләп отырганымды аңлайм. Мен традиционный форматта эшлейм. Традиционный форматта буга мен етте карайм. Прям требую. Если мен стилизация эшләһәм, мен уны башкорт милли киеме дип бирмәйм. Мен әйтәм, был этнический немекей, вдохновился башкирский немекей менен, костюм менен, әмма ләкин был этник кием дип карар кирәк дип. Һәм уны мин заказга хорахалар гына эшләп бирә аламын. Чөнки икенчеләрдән эшләтәләр, улар нисектер икенчеләр эшләләр, уларга, ну күптәр безнең Окинска каршы кыздыра бит милли кием. Һәм күптәр акса өчен эшләйм дип Ақса эшлейм дип, теләй неме хатырга мөмкиндер. Там, мәсәлән, һыргалар, мен беләм ул һыргаларны кайдан алалар улар. Чөнки мин дә унан барып аламын. Мин әмма ләкин барып алһам, кешеләргә бирһәм, әйтәм, бу немәкәй этник кием, уны кемдер киеп ала? Уны, мәсәлән, казактар да киеп ала, Азия илендәге кызлар да киеп ала, бәләкәй халык, ногайдар да мәсәлән киеп ала. Әмма ләкин ул этник, уны урыслар да киеп ала. Әмма безнекеләр күптәр акса эшләйм дип, уны башкирский национальный костюм дип торып хаталар да, кеше ышанып, һәм киеп йөрү шуны. Һәм кай вакытта, мен теге кешенең кайфын төшермәскә ипләп кенә аңлатам инде. Бу этник яктан, мин беләм, моны Казакстандан алып киләләр. Мин уны булмаска тиеш дип әйтә алмыйм. Безнең ата-бабаларыбыз күп сәяхәт иткәндәр дип әйтәйек. Улар күп йөргәндәр, күп килгәндәр. Чөнки борынгы милли кием буенча күп тарихты өйрәнергә була. Ул каралдар, мәриндар кайдан килгән Башкортстанга? Ул бит һәрбер гаиләлә булган. Ниндәй генә аксалар унда эләкмәй. Унда төрле Европа илләреннән аксалар килә. Безнең алта бабаларыбыз йөргән, улар сәяхәт иткәннәр, улар хаҗ кылгандар, улар йөргәннәр, алып килгәннәр. Һәм кай вакытта ниндәйдер элементтар икенче халыктан алынган. Һәм улар уны айыргандар. Үзебезнең дә неме осталар булган, сулпылар эшләгәннәр, безнең башкорт сулпылары күп таралган. Улар шулай ук Казакстан ерләрендә дә немәкәй күп. Хәтта шәхси коллекцияларда там Мәскәүдә дә килеп сыга ул юбилейләр. Ул булырга тиеш, әмма ләкин уның немәһен тоя белергә кирәк инде. Граница держать, самаһын белергә кирәк. Безнекеләр күптәр күрәләр дә эшләйдәр дә, был башкорт милли киеме. Башкорт сатып уйлайлар. Башкорт сатып, башкорттардыкы була. Онда мәрин тәңкә торһа, всё, башкорттарда булган. Без Калугала йөргәндә бер якуттардан булды инде. Улар телләрен үстерү буенча шул эшләйләр инде. Улар да шул алып килделәр инде украшение. Һәм әйтәм, бездә уларны башкорт милли кием дип әйтәм. Һәм уйлыйм, бездә генә юк ди, уларда ла димәк бар. Уның дөйм исеме Маниста дип атала инде. Маниста. Ул Маниста Европа илләрендә дә, мәсәлән, кайбер бер халыктарда осрай охшаш башкорт халкына охшаган Türkmen халыктарының кыла ниндәйдер неме охшаш немеләре бар, элементтары. Әмма алхак улардан айыра белергә кирәк инде. Бұл видеоның төп бағаусыһы ул Йома Сей. Йома Сей, ул безнең Сей. Йома Сей неме менән билдәле? Ул халал. Уларның ассортименттары хатта зур, төрле илдерден төрле сейдер. Уларды почташа хаталарга була, Валберес сайтынан хаталарга була, һәм Өфө магазиннарда ла ул хатала. Хәерле көн, бүген безнең тапшыруда Идел Хакимов, ул башкорт милли киемдер буенча яшь специалист. Бүген безнең тема ул милли башкорт киеме.
İdil, hayırlı gün. Rәхмәт сине килгәнең өчен. Видеоны һудып тормаек, башлайым беренче үк караудан. Менә милли кием көне. Шул милли кием көне дип хаклау, милли киемде үстерү ягы барамы? Хәзерге көндә милли кием башкорт халкында абруйлы урында торамы, әллә теге сәхнә өчен генә дип әйтәйек, шундый матур киемдер. Хәерле сәгатьтә, сынапта шул безнең Башкортстанда матур көндәр бар, ул телгә арналган көндәр, милли киемгә хәтта 2 көн, елына 2 көн безгә бирелгән, апрель айында һәм сентябрь айында дип исләйм. Минеңсә, был популярлаштыру буенча бик ярдәм итә. Милли киемгә килгәндә лә без 20 апрель һәм сентябрьдә бер генә көн бүлергә тиеш түгел. Көндә булмаһа байрамнарга, ниндидер күркәм байрамнарга сыгырга тиеш. Үзебезнең, минеңсә, милли кием ул башкорт халкының милли коды. Һәм милли кодын үстерү буенча шул көндәр ярдәм итә. Мин үземә килгәндә, мин менә хәзер үзем күреп торган киенеп килгән, менә бик уңайлы, миңа охшай, мин хәтта хәзер күбрәк көн һайын тиерлек милли киемдә йөрим. Милли кием 2 төргә бүгенге көнгә бүленгән. Ул сәхнә өчен һәм көндәлек традицион форматта тегелгән. Мин хәзер сәхнәлә күп еллар бәйнем, ул синтетик киемдәр менән арытылды, улар менән эфлә, һаван туйда бәйеүе кыен. Хәтта бер минең менән тарих булды, мин кунакларда каршы алырга барганда милли киемдә ат менән бер 20 сакрым атта барып, миңа шул шапка, бүрек арканы эсе тейеп, кунакларда каршы алып, мин хәлһез эсе тейде миңа. Һәм машинага кайтып, өлесемә апарып таштандылар. Ул сәхнә киеме, сәхнә өчен тегелә. Уның да яхшы яктары бар инде сәхнәлә. Әмма бүгенге көндә Башкортстанда ул традицион киемнәрне хаклап кала буенча, башкорт канондары буенча тегү популяция бара, популярлаштыру. Һәм мин шуның буенча үсешәм, өйрәнәм, милли киемдәр менән өйрәнәм инде. Башкорт милли киемдәре музейларда сакланып калган, шәхси коллекцияларда сакланып калгандарды этләп, карап, шулардан ниндидер копияны эшләп, кая вакытта реконструкцияны эшләп, кая вакытта шуңа охшатып, ниндидер үземнең нимәмдә өстәп, әмма шул тегүдән кануннарыннан алып китмәенчә эшләйм инде. Менә бер 20 ел элек артык беркемдә милли кием тип кызык хынмана. Менә ул хәзерге заманда гына менә саңланган хандыктардан шул кумартканы сыгарып, менә халыкка күрһәтә башланар. Ул нинди сәбәп аркаламы хәзер без күргән милли кием нимәгәлер хайп күтәрде? 20 ел элек унда бит совет уласы булганда бер халык бар. Ниндидер идея менән эшләгәннәр, әйтәйек, националистик идеялар нык күтәрелмәгән. Ул ата-бабаларыбыз генетик яктан хакланып калгандыр, бәлки милли кием ул бик яхшы нимәгә килтермәде. Чөнки сәбәптәр аркаһында, политик сәбәптәр аркаһында колхозды күтәрәбез дип, авылды күтәрәбез дип, мәсәлән, милли киемдәрдә йыйып алгандар күп өйләрдән. Минеңсә, һәрбер башкорт кызының, һәрбер башкорт ирнең кәмәре булган, һәрбер башкорт кызының селтәре, ягаһы, хәситәһе булган көмештән, һәм улар күп матди яктан нык бай булгандар. Һәм шуларды йыйып, хәтта тарихтар да бар бит инде, кемдер янәһе трактордар алгандар бит инде. Әмма ул националистик, ул милли кием инде ул халыктың үзенчәлеген күрсәтә. Ул идея нык безнең ата-бабаларыбыз яшәгән вакытта бер буат элек нык күтәрелмәгән, ул менән хак булгандар бит инде. Һәм
милли кийим башкорт өчен ул ниндейдер сокровенный. Чөнки уны кияүгә сыккас кийгәндәр, уны шул үзенчәлекле вакытта гына кийгәндәр, һәрбер вакыттың үз киеме булган. Яшь кызлар үзенчә кийгәндәр, кияүгә сыккан кызлар үзенчә кийгәндәр, өлешәй булган ине апайлар үзенчә кийгәндәр. Онда бул байрамга там карга утка һавылга ошлайрак кийгәндәр. Ул ниндәй сокровенный булган һәм уны безнең ата-бабаларыбыз, инәйләребез күрһәтүе ул кемдер ысындап та саф күңелләр алалар да алып чыгып алалар, хатып та ебәрәләр, нимәкәй. Кемдер өчен ул шул сокровенный кием, әткән русча әйтәм инде. Аны мейстердә хаклап алып калгандар, кемдердәндер. Юк, аны нимәгә менә әйтәм бит, безнең сакка хәзер ул капыл халык чыгара башланы. Ул вакытта шул бер идея менән яшәгәннәр дип, ул күтәрелмәгәннәр. Бүгенге көндә без нинди яшьләр, һәрбер яшь, һәрбер кеше үзенең үзе кеше, үзе личность, нимәгә тамырларын өйрәнәләр, психологикактан мәсәлән караһак, онда принятие своего рода тикшерәләр, ата-бабалары нимәмән булган, саморазвитие. Һәм милли кием дә ул ярдәм итә, нисектер кешене үсешергә, ул үзен аңлай кем икән, ул күрһәтә. Бушка гына милли киемде башкорт халкында психологик яктан ярдәм итә, чөнки күп кешеләр, мәсәлән, Хайбулланнан булды, Милли Баймактан бер апай килделәр. Мин кешеләр белән аралашкас, бер выставкада торганда әйтәйин дә, ой, мне этот национальный костюм не подойдет. Йөзе менән күренеп тора башкорт апайы икән. Һәм мин әйтәм, әлегә киеп карайык әле дим. Әйтәм, мин гомеремдә дә кигәнем юк. Күргәнем бар да, ята өлешәләрем дә ятай торган хандыкта. Әйтәм, әлегә бер дә киеп карагыз әле. Кигән, уның йөзе гомумән үзгәреп китте. Ул караны, миңа килешә икән ди. Һәм бер айдан һәм бер концертка барһам, бер башкорт концертта барһам, карам ул ултыра. Каршымда мин ултыра. Мен әйтәм, күрәһегезме, һезгә нисек нимәкәй, гонтой ханы милли кием. Ул башкорт халык киеме торганда нимә дип әйтәләр? Ул социаль паспорт дип әйтәләр бит. Ул нисектер ул сокровенная вещь кеше өчен булган. 20 ел элек минеңсә уны безнең ата-бабаларыбыз нисек куркыткандар, ул кызык түгел, ул кирәкмәй. Чөнки мәсәлән безнең инәйләргә ул милли кием бермәле түгел. Кемдер уның минең өчен милли кием материал яктан кайһы вакытта уйдайлар милли киемен хатып, инәйләр мәсәлән мин сорашкан бар ул хәлләр менән. Онда аксаларын, көмеш аксаларын хатып байыгырга теләйләр. Милли киемдән хатып бер ничек тә байып булмайса, ул уның материал ягынан кемдер уйдай миллионга хатырга булатып, улай булмай. Милли киемдә ул рухи байлыгы бар, ул рухи байлык. Ул байлыкты ничектер аңлатып булмай. Кемгәлер йөрәгендә уяна һәм аңлай, кайһы вакытта безнең инәйләргә ул авыр инде. Мин әсәйемдәр мәсәлән аңламанлар алдан. Ул нимә менән була, ул нимәгә һәм кемгә нимәгә кирәк. Һәм хаткандармы әллә? Мин өлесәйемдәрде белмәйм. Тарихи вакыттан өлесәйем әйтә торган хугышта ашатам дип, уларга янәһендә нимәдер алмаштыргандар. Потом бер өлесәйемдән нимәки ул бер кешегә биргән дә эштәтергәнме шул, уны алмаганмы киренән. Әмма бер өлесәйемдәге камзулдары калган, күлдәктәре калган. Шул историяны битәһенә лә һөйләйм. Нимәки Бәләкәй сакта, белмәйм, нисендер милли киемгә улай һөю бар икән. Мин мәсәлән бер 5-6 класста укыганда милли кием турында бер мәле белмәйм. Кызыккандырды, мәдәният дәресендә кызык булды. Һәм мунсала йөреп атайны görсәм, иске ошатып кип киенем, камзол ятайын, көмеш аксалар менән алдым да халып алып кайтып киттем. Һәм бүгенге көндә һаман да миндә өйдә ята. Мунсала нимәкәй Хугыштан алдан эшләнгән аксалар менән теге. После революционный, но до военный аксалар. Ул аксаларда әзгәнә көмеш бар. Чөнки нимәкәй батша аксаһын иретеп, аксаһын эшләгәннәр инде.
шул ниндейдер хыю кел булган, нисектер йөрәк тарткан, күңел тарткан, шайтып мин бала сактан йыйып алай торганым. Бүгенге көндә лә әйткәндә кемдер минем белән аралаша, беләләр, мин милли киемнәрдә йыямын, атып аламын, сулпы борынгы әйберләр минем коллекциямда бар инде бәлки генә. Йиләндәр борынгы. Ана һин киемдәр турында күп уйланың, бик фәһемле, бик кызык. Менә әйтергә буламы? Кайгы райондан башланды шул милли кием менен кызыксыну һәм шул милли киемдәрнең кайгы нимәһе аксессуарымы? Кайгы аксессуарын дип әйтәйек, иң беренчеләрдән булып күп халык җәмәгать эшләй башланы. Минеңсә нимә башланһа шу Уралы аръягы башлана, кайгы райондан, ул Әбиелдән башлана. Бездә Әбиелдә күп нимәләр һакланган, күп әйберләр, ул милли киемдәр, милли бидәүстәр, тәттәрдәр Әбиелдә сәхнәһендә дә күп бар. Бүгенге көндә лә инәйләр кияләрендә әйткәндә мин шуларга карап илһамланып та эшләргә килеп китте. Нисендер Хоравыллы, ул инәйләрдә бар, нисен безнең гайдә лә юк дип эшләй башланып битендә. Шул Әбиелдә күп һакланган, бүгенге көндә һаман да сыгып торалар, хандыктардан. Гомумән әйткәндә, һәрбер районда үзенчәлекле киемдәр сыга башланы. Кайбер районнарда анда мега крутой еләндәр сыга, бик кыйбатлы, бай, рухи яктан бай. Безнең Курган башкортларында ягалары, улардыкы нимә тора, безнең Силәбе башкортларының калпактары, шулай ук ягалары. Әйткәндә, Башкортстанда гына түгел бит, безнең башкортлар икенче өлкәләрдә дә яши. Һәм Силәбе, икенче өлкәләрдән, Хамар өлкәләрдә киемдәр күп һакланган. Перем, мин мәсәлән һатып алдым Кашмау, o Кашмау частный коллекцияла берничә генә кешеләр бар, һәм музейларда йөрәк һакланган. Бер Кашмау шул борынгы мәрьендәр менән миңа килеп эләкте Екатеринбургтан. Нижний Тагилдан һатып алдым, но әмма ләкин Екатеринбургта булган. Шул башкортлар, Пермь башкортларының киемдәре күп һакланган. Кайда башкортлар бар? Һәрберендә, һәрбер гаиләһендә бар. Шул, әмма теге сәхнәдә кеше күз алдында һакланып калган ул Әбиелдә күп. Әбиел Баймактар. Мин мәгәләр нимә дип уйланым, теге Зилайыр яктар дип. Юк. Юк, Зилайыр яктарында уларның төшелдерүкләре лә теге әдгәнә һакланган. Унда Хайбулла ягында мәсәлән Әсма апай тупрагын булган, безнең ябыз үстерү ул 90 елларда нинди материалдар бар. Шуларды эштәп, ул үз вакытына тап килгән материалдар менән борынгы киемдәрдә эшләгән инде. Ул ифләп, әмма ләкин именно борынгы сакалган бездә Әбиелдәге инәйләр, бүгенге көндә ул инәй исеме дә ихтәмәм, унга 90 яшь, ул бүгенге көндә лә эшләй шикелле яйлап селтәр басалар. Һәрбер районда, һәрбер авылда үз остаһы булган, һәрбер районда һакланып калган. Аутентичный башкортлар, теге ысын башкортлар, без дә шайтып ханайдын, әмма ләкин күптәр уйлыйлар теге ысын башкортлар Баймакта гына яшәй, Әбиелдән, Урал аръягында. Силәбе дип мин гел уйлап йөрәм. Әмма без күптәр шулай бит инде. Бездә телевидениелар күп төшергән, без ничектер һакланып калганык. Әмма Әбиелдә ялан яктары, Магнитогорск якын булган, улар Магнитогорскта ничектер теге йогынты яһаган, әмма урман башкортлары, теге урман башмактар. Урман башкортлары ничектер онда һакланып калган, ул кәсептәр дә күп һакланып калган бит инде. Ничектер теге тыелмәгән райондар, урмандар, ерләр, авылдар. Стилизованный теманы әйтеп үтәйек. Менә хәзер показ модтар үтә, теге халык стилизованный тип киемдәр кия башлар. Самарлы ритаимда шулай киенгән кешеләрдә була күрергә. Мин моны уйлайм, шул заманса стиль, ул моны ысын милли кием өчен насар түгелме?
стилизованный milli kiyim, башкорт milli kiyimi буха. Мен онда төмен айтам, мана стилизован деп айталар да, әлемде ол селтер да түгел, я шүлдірек та түгел. Мен шулар да айтқа келейінді. Бұл бүгінгі күнде ұсталар арасында бик ауыр тема. Çünkü кімдер дөбір шатыр бір күнде стилизованный киім алал іштейді, атып дейбері, кім оны көбірек кіші потребляйді, çünkü оның хақылы, бүтәнелі бара, вақыт та әд керек. Традиционный киім, ой, ол ауыр, ол керекмей, ол немеге, оны қыйбатты баштайдар. Стилизованный тормышта булырга тиештер, әмма ләкин ул стиль дигән хүддән алган, үз вакытына туры килгән кием булырга тиеш. Димәк, син стилизованный кийһәң, һин аңларга тиешең. Бүгенге көндә ул трендтамы, ул әйбер, ул стилизованный кием булһа, уны димәк без башкортлар гына түгел, икенче халыктар да кия ала. Ул біздің көрші халықтар, онда шуаштарда, марийдарда, орыстарда, татардар да киіп ала. Башқұрт milli киімі болса, ол я формаға бойынша, я оның түзіліші бойынша дұрыс болырға тиіш. Біздің бит ата-бабалар несік кигендер. Хин тамян роо екен, хин селтер кияһың. Хин тамян роонан икенче ырудан тамян ыруына килин булып төшә, тамян ыруының немәһен, ғұрып-ғадәттәрен, киемдәрен кабул итеп киергә тиешең. Һәм ул вообще кием битте, шул паспорт дип әйттем ичендә. Күп немәне аңлаткан, оныңа еңелчә карарга кирәкмәй, нисектер едди карар кирәк. Проблематика. Ул стилизован кием бездә басып алһа, безнең ысын башкорт milli киеме югаласак, ул әле менә тергеделә баштаны. Күптәр авыртып тормайдар киеләр, үзләренең селтәрләрен, үзләренең хакылларын, ягаларын. Уны минеңчә стилизованный кием һин бермәкәй заказывать иттең инде, әйберде, уның вакыты үтә дә китә. Башкорт milli киеменең ғөрф-гадәттәре буенча, ничек каноннары буенча тегелгән, ул һәр вакыт буган киемгә туры киләсәк, ул һәр вакыт трендта буласак. Ул башкорт milli киеме буындан буынга бушка килмәгән. Ул һәр вакытта ничектер кейіп қарайдар да, көптер тілді әйтелерім дейік, ол меңе келішмәт дейді. Әмі бұрынғыса кейіп қарағалар, бұрынға ебірді несектер стилләштіріп, өздердің кеске күлләктеріне, ол мән екіншілі қарай. Стилизованный несегенде, ол тұқымағына ала екіншілі қарайдарында. Традицион форматта тегем тиһәң, ол туқымаһын қарайын, ол табиғи туқымынан оңайлы булырға тиеш, ниндәйдер һүрәттәре қалырға тиеш. Шул стиль тигән һүллән алган стилизованный. Ул уның вакыты үтә дә китә. Башкорт milli киеменең ул һәр вакыт шул вакытка туры киләсәк. Бу вакытны. То тимәк стилизованный булһын. Мин ул булһын тим, әмма ләкин уны айыра белер кирәк. Нимә кигәнендә стилизованный да башкорт milli киеме дип әйтергә кирәкмәй. Әйтер кирәк, шул илһам, шул башкорт milli киеменә карап илһамланып стилизованный эшләнелгән дип. Күптәр уны айырмайдар. Өкенчкә каршы ул теге bir vakit bizde ninde kiyimler var, некачественный, менің үшін стилизованный хирек осырай, прям uydu стилизованный, стиль дегендер. Көбірек ниндейдер бидеустар Қытай әйбері хемақ, шәп тегілген, недолговечный, оның bir yıl geyler de bir nisi tapkır geyler, alıp hilteyler, yoğala, onun tüsü bütte, onun kraska düşen, demek ki tradisyonlu kiyim ol. Yıldargasa iştelinген, boğuttarsa iştelingen kiyim. Stilizownny әйберләр башкорт milli киемдәре бик кирәк осырай, күптәр эшләп алмайдар уны. Уныга ниндидер белем кирәк, опыт кеше матурлыкты күп керергә тиеш, аңлар стильдә аңларга тиеш. Хылтайдар да стилизованный дип һәм нимәки киеләр инде. Самарлы темга баралар.
Вот Саморлы Тайм как раз таки площадка Киев'ге милли әйберді. Бөрөдөн калганда кимге шылтырата күңел бушаганда бар турчеден ашылсын контакт силтеринде лекин исә о калбелеп ките дөнья силтереме әйләнеп караһаң артта диттелеген гомер эшебез нимәлер көтүп янабыз калдырып күмер арттырмай бер нимә тик нисек бар һинең алда 25-нче елдан югерә түңәрәкәндә гафу ит маның бөтәһенә ахшарлык ер тыйманы кыйжатты беләң инде исә сыел балавыр бул күтәрә кәеф бул нимә өсүндә хатта үзем дә белмәйем һөйләмә дусыңа миңа кирәкме һин алай Булайда бер тигә, бит каһалынга лайф Егеттер ятырды, без эшләнек хип-хоп Ишек асыл дәфтәр битте килде илһам Ишек асыл дәфтәр битте килде илһам Ишек асыл дәфтәр битте килде илһам